Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире передача «Фабрика подарков» и я, Рашида Буранбаева. Хома ват хурмата тамашасылар, эфирда бүләктәр фабрика тапшыруы, студияла Рашида Буранбаева. Кадерле дустар, якындарыгызды, дустарыгызды, хезмәттәшләрегезне куандырырга теләйсегез икән, бүләктәр фабрикаһы тапшыруына ашыгыгыз. Без һезне Кара диңгез 10 адресы буенча көтәбез. Телефоныбыз 22 58 67. Сәлетамак районы Латып авылындагы мөритүче Закария Нуриахмәт улы Халилов шушы көннәрдә олы юбилейен билгели. Аңа 85 яш тула. Ул 1931 елның 15 августында Тартамак районы Латып авылында Нуриахмәт һәм Карима Халиловларның гаиләсендә 5 бала булып дөньяга килә. Балалык еллары авыр сугыш еллары чорына тап килгәнлектән аңа да бөтен сестрләре кебек үк бик иртә өлкәнәйергә туры килә. 12 яштан көтү көтә башлай. Бала гына булса да тырышып эшли, әти-әнисенә кулыннан килгәнчә ярдәм итә. Берничә еллар үткәч, аның тырыш, акыллы, булдыклы егет икәнен күреп, ашлык амбарына кадавчик итеп күчерәләр. 1951 елда Стәрлебаш районы Куганакбаш авылы кызы Мөнәвәрә Хәзикәле кызы белән танышып, зөрләтеп туйлар үткәреп, тормыш көтә башлыйлар. 7 балага гомер биреп, аларны лаеклы тәрбияләргә тырышалар. Балалары да әтиәнеләрнең өметен аклап, әдәпле, акыллы, тырыш ул һәм кызлар булып үсеп җитәләр. Өйләнеп, кияүгә чыгып, үзләре балалар, оныклар үстерәләр. Закария Нуриахмәт улы һәм Мөнәвәрә Хәзигәле кызы Халиловлар бергә иңгә-иң терәшеп, 63 ел матур тату гомер кичерәләр. Кызганычка каршы 2 ел элек Мөнәвәрә Хәзигәле кызы вафат булган. Авыр туфраклары җиңел булсын инде. Закария Нуриахмәт улы гомере буе фермада эшли, малчылык белән шөгыльләнә, көтү көтә. Эшендә олы ихтирам казанып, хаклы ялга чыга. Ул эш сыярлыгы ихлашлыгы белән авыл халкы арасында бик тә ихтирамлы кеше санала. Авылдашларның киңәшләре, сораулары булса, авыл аксакалына киләләр. Ул берсендә кире булып чыгармый, төпле, акыллы киңәшләрен биреп озатып кала. Закария Нуриахмәт улы ул яшта булуына карамастан бирешми, балаларына бар яктан да терәк булырга, аларга ярдәм итәргә тырыша. Бүгенге көндә иң кеше улы, килене һәм оныклары белән бәхетле гомер кичерәләр. Йорт тутырып мал туарын, кош-кортын, җиләк-җимешен үстереп, матур өй салып дөнья көтәләр. Хөрмәтле Закария Нуриахмәт улы Халилов, газиз балаларыгыз сезне туган көнегез юбилейгыз белән чын күңелдән кайнар котлый һәм изге теләкләрен һәм рәхмәт сүзләрен матур шигырь юллары аша тапшыралар. Әти дип әйтер кешең булу, ниндәй бәхет бит ул дөньяла, шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Яшә әти йөрдә гел йылмайып, син булганга яшәү күңелле, тормышыбыз булсын гел бәхетле, бәхетебез булсын гомерле. Туган көнең белән котлыйбыз, шатлык белән, озын гомер белән яшәүеңне генә телибез. Дөньядагы һәр бер яхшылыктан өлеш чыксын сиңа мул гына. Без телибез сиңа ак бәхетләр, шатлыкларга илткән юл гына. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уйылып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да җыелып. Бының белән генә кыттаулар бетмәде әле. Хөрмәтле Закария Нуриахмәт улы, бүген безнең студияга кызларыгыз, уларыгыз, кияүләрегез, киленнәрегез, оныкыныкчаларыгыз һәм турыннарыгыз ишеменән тәбрикләргә кызыгыз Розалия һәм киленегез Эльвира килде. Рәхим итеп аларның кыттауларын кабул итегез. Кадерле әтибез, сине чын күңелдән кайнар кыттыйбыз матур юбилейың белән. Сиңа алдагы тормышыңда ныклы исәнлек, жан тынышлыгы, балаларыңның, оныкларыңның шатлыкларын, изгелекләрен күреп, безнең белән озын-озак гомер кичерсәң иде. Рәхмәт сиңа, барсы өчен дә. Күрсәткән изгелекләрең, ярдәмләрең өчен зур рәхмәт. Яраткан әтиебез, без сине кайнар котлыйбыз туган көнең белән. Синең алдыңда баш иябез. Рәхмәт синең күрсәткән бөтен изгелекләрең өчен. Туган көнең белән сине, әти. Һәр кемдең дә ғазизе балаһы бар, олыһы бар, оның кесеһе. Һәр кемдең дә
кеше Киллер яздар Еттер емле ейдер Кыштарда бит Дугел мәңгеге Дорогие телезрители, на этом наша передача подошла к концу. Хурматы тамашасылар, ұшының мүнен тапсырубыдай вақларға вақытта етті. Қытлаулар бойынса ғырыларығыз болға, біздің редакцияға 22-57-67 телефоны бойынса шылтыратығыз. Хәздің мүнен Рашиде Буранбаева болды. Хау болығыз. Прическа и макияж ведущий от салона красоты «Ювента».